тыңлыйбыз. Абхазский тариф. Нет, не входящих понтов, не выходящих. И он уж тоже для понтов. Микрофон включите. Однажды как-то Буратино купил гитару. Однажды как-то Буратино купил гитару и говорит: ого, какой у тебя пупок. Комшыбыздың акылы сәлкеш бәйгесе башлыйбыз. Шулай итеп, иң акылы сәлкеш бәйгесен башлыйбыз. Башлаганчы Айнур, синнән бер сорау сорыйм әле. Нигә син күбәләк кидең? Бәлки мин театрга барам. Нигә спортивный костюмда син? Бәлки формыйм. Ярар, барыбыз да әзер булсак, беренче соравымны бирәм. Тыңлыйбыз. Бу сөйлек нигездә гомум белем бирә торган татар сизлеккә һәм урта мәктәп укучылары өчен төзелде. Ул үзенең лексик составы һәм төзелеш системасы буенча татар классларында рус телен укытучылар өчен дә кулланма була ала. Шулай кыскача русча татарча сизлеккә мохтаҗ кешеләр дә аннан файдалана алачак. Дөрес. Дөрес. Әлегә кадәр эшләттегез, башла дөрес. Ярар. Икенче сорау Уксанга. Тыңлыйбыз. Нинди Зуҗаеваның фонды чыгара белә? Дөрес түгел, кит. Чуть-чуть дөрес. Bu балар иген. Ярар. Дәвам итегез. Тра-та-та, мы везем с собой. Дөрес түгел, кота. Әйді, нәрсәсің bu? Чуть-чуть кына дөрес булмады. Ярар. Әйтегез миңа фил прорициләре. Филәнисе, Дөрес түгел, момент. нигә сез сөйләнәсез? Син беренче тотындың бит. Бүтән сорау, малайлар үзебезне кулга алабыз һәм тыңлыйбыз. Әйтегез, нинди сызыклар беркайчан да кисешми? Тимер юллар. Ой, җавабыгызны кабул итәм. Бу тапшыруны без беркайчан да бетерә алмаячакбыздыр инде. Тагын бер сорау. Три богатыря картинасын кем язган? Сәлам бирсәң ярыймы? Сәлам дилә Кандалаковны. Ярый, бүтән сорау. Логика цепен дәвам итегез. Очка. Нәрсә очка? Очка. Әйтегез әле, нәрсәсең бу? Уже бер тапшыруны 3 тапкыр төшерәбез бит. Ә сез бер сорауга да яхшыга җавап бирә алмадыгыз. Нәрсәсең бу? Дилә Кандалакова, сез безгә бик ошыйсыз. Әгәр дә без хәзер тапшыруны төшереп бетерсәк, сез китәчәксез. Ә без бик теләмибез сез киткәнегезне. Ә чынлыкта без химияда, физикада бик әйбәт беләбез.